Müslim лицейында әниләр өчен мастер-класслар оештырылды. Мәктәп җитәкчелеге шул рәвешле әниләргә ял итү мөмкинлеге тудырган. Кичә мәктәптә кич буе төрле остаханәләр эшләде. Кайсында катнашачагын һәр әни үзе сайлады. Әниләргә ял көне, ял сәгате оештырып, аларны бөтен борчу мәшәкатьләрдән арындырып, кич бергәләп җыелышып, менә шундый балалардан башка гына ял форматын сайлап алдык. Әниләрне ялыктырмый торган, әниләргә чынында рәхәт тойгылар бүләк итә торган шундый мастер-классларны сайладык. Балалар безнең 600-гә якын, һәм бүген инде әниләрнең күп киләселәрен без алдан ук сизеп белеп тордык. Шуңа күрә инде мастер-классларны күбрәк итеп оештырырга тырыштык. Хатын-кыз һәрвакыт матур булырга тели. Шуңа күпчелек бизәнү, чәчләрне карау, яулык бәйләү усуллары буенча стаханәләрдә катнашты. Спорт яратучылар, сәламәт яшәү рәвеше алып баручылар аэробика, йога дәресләренә керде. Волейбол уйнады. Мәктәбебездә инде әниләр өчен бик күңелле мастер-класслар оештырганнар. Быел инде уникаль икенче төрле форматта бик матур итеп бәйрәм оештырганнар. Мин инде үзем бүген яулык бәйләү буенча Гараева Эльвирага мастер-класска кердем. Хәзер инде яулык бәйләү бик матур, мәҗлесләргә барганда да бик матур. Шуның өчен инде әзрәк яулык бәйләү усулларын өйрәнеп каласы килде. Елда үзенчәлекле булып үтә, быел бигрәк тә кызыклы итеп үткәргәннәр. Әти-әниләр үзләре сайлап алалар, нинди мастер-класска керергә. Без менә үзебез сайлап алдык, тәбик мәк пешерү һөнәрен. Бик матур итеп пешерәләр, бик тәмле тәбик мәкләре. Шул хәтле хуш исле чыга. Авыз итмичә булмас инде. Хатын-кыз якыннарын сыйларга ярата, шуны истә тотып, челтәрле каймак пешерү буенча мастер-класс оештырылган иде. Кул эшләрен яратучылар китап кыстыргычы, окоп шәмнәре ясарга өйрәнде. Менә шулай итеп китапларга тыгып куярга дип закладка ясатты безгә. Гөлназар Расимовна беренче минем водителем, минем классымдагы укучының инисе. Шулай ук бик яратам, бик хөрмәт итәм аны. Үземә дә бик кызыклы булды, биология укытучысы буларак. Менә шушы матур чәчәкләрдән балаларга да кирәкле, үземә дә. Мондый форматта әниләр көнен лицей беренче тапкыр куллана һәм әйтик, ул күләмле, андагы мастер-классларда төрле. Без бит инде күбрәк ияләшкән әниләр бер классныкы, бер сыйныфныкы җыелып бергә бәйрәм итәбез. Ә менә монда сыйныфлар белән аерылмый бәйрәм, мастер-класслар белән аерыла. Монда инде мин ялгышмасам 9 мастер-класс әзерләнгән әти-әниләргә. Мин үзем шәхсән йогага кердем. Азагында дискотекада була дип ишеттем. Иң кызыклысы, мастер-классларны үткәрүчеләр дә әниләр иде. Шул рәвешле гүзәл затлар башкалар белән тәҗрибә бөлеште. Нәтиҗәдә балалар лицейда укучы әниләр берничә сәгать вакытын үзләренә багышлап, рәхәт итеп ял итте. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.